Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резидә Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада. Лениногорск аграрийлары язгы чәчүгә әзерләнәләр. Хуҗалыкларда 2024 ел уңышы өчен орлыкларның чәчүлек сыйфатын актив тикшерә башладылар. Чисталык үзебездән тора. Әлмәт урамнарын өмәләрне көтеп тормыйча җыештыра башладылар. Сүндермичә сокларга ил буйлап сәяхәткә чыккан Россия йөрәге гаилә учагы утын азнакайлыларга тапшырдылар. Рамазан айы төгәлләнгәч, мөселманнар үзләренең иң изге матур бәйрәмнәренең берсе булган Ураза гаетен бәйрәм итә. Әлмәттә бәйрәм намазы Үзәк мәчет янындагы мәдрәсә бинасында узды. Үзәк мәчет хәзер реконструкцияләнә, шуңа күрә килүчеләр саны узган еллар белән чагыштырганда бераз азрак. Барлыгы 500-гә якын кеше җыелды. Әлмәт районы имам мөхтәсибе үзенең вәгазендә кешеләрнең игътибарын мәңгелек кыйммәтләргә юнәлтте. Aziz din kardeşlerim, менә моннан күптән түгел генә әле менә бу Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең минбәреннән без сезне белән Рамазан айы кирде, Рамазан айы җитте диеп, Рамазан хакында сүз алып барган идек. 10 апрельдә Зәй мәчетләрендә дә бердәм булып бәйрәм намазлары укылды. Шәһәрнең Үзәк мәчетендә узган Гаит бәйрәме хакында тулырак киләсе сюжетта. 10 апрель Ураза гаете көнне Зәйнең Үзәк мәчетенә иртәдән халык агылды. Бәйрәм Коръән аятлары уку белән башланды. Килүчеләр бәйрәм вәгазен тыңлыйлар. Ураза гаете белән барлык мөселманнарны район башлыгы да тәбрикләде. Разиф Кәримов районның төрле тармаклар эшчәнлегенә бәя биреп, тыныч тормышлар теләде. Республика рәисе котлавын ирештерде. Ураза гаете белән котлыйм. Ураза гаете мөбарәк булсын. Тоткан уразаларыгыз, алган гамәлләрегез кабул булсын. Мөселманнар иңгәең басып гаит намазы укыдылар. Мәчеткә килүче өлкәннәр арасында бәйрәмнең әһәмиятен белеп намазга басучы балаларның булуы да матур күренеш. Бүген мәчет ишек алдында өстәлләр киләнде. Мөселманнарны тәмле пылау, кайнар чәй белән сыйладылар. Мондый изге гамәл һәр гаит бәйрәме саен уздырыла. Ел саен мәчет территориясендә 100 литрлы казан асып, 300-дан артык кешелек бәйрәм пылавы әзерләнә. Ураза бәйрәме 3 көн дәвам итә. Гаит бәйрәме районыбыз авылларындагы мәчетләрдә дә матур итеп билгеләп үтелде. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Бер изгелек мең бәләдән коткарыр ди халкыбыз мәкале. Әлмәттән Оренбург халкына гуманитар ярдәмнең беренче партиясын җибәрделәр. Су басудан зыян күргәннәргә азык-төлек, шәхси гигиена кирәк-яраклары, кием салым, урын-җир әйберләре китереләчәк. Ярдәм җыюны җирле волонтерлар оештырды. Около 90 человек. 90-га якын кеше килде һәм без шундый күләмдә гуманитар ярдәм тупладык. Беренче чиратта әбиләр килде, шулай ук Ансар һәм Игелекле йөрәк хәйрия фондлары гуманитар ярдәм җыюда булышты. Гомуми тырышлык белән Оренбург өлкәсенә җибәрер өчен 100-дән артык тартма җыелды. ЮВТ-24 журналистлары да битараф калмады. Безнең хезмәттәшебез Тимур Туманов гуманитар ярдәмне машинага төяргә булышты. Халык һәм хәйрия фондлары җыйган әйберләрдән тыш район башлыгы кушуы буенча Оренбург өлкәсенә 10 тонна эчәргә яраклы су һәм 5 көймә җибәрелде. Ютазы районы ЗАГСының никахлашу залында ил буйлап сәяхәткә чыккан Россия йөрәге гаилә учагы утын азнакайлыларга тапшыру тантанасы булды. Гаилә һәр кешегә кирәкле җылы учагы. Гаилә никадәр нык булса, оннан килгән җылылык та шул кадәр көчле була. Ютазы районы Урыссу бистәсендә ЗАГС бүлегенең тантана залында Азнакай районының күп балалы гаиләсенә Россия йөрәге гаилә уты салынган капсуланы тапшыру тантанасы булды. Я хочу всех поздравить сегодня с этим прекраснейшим днем. Это можно сказать, да, это праздник. Праздник 2 районов передачи огня, святого огня. И хочу пожелать, чтобы свет, зажженный сегодня, никогда не гас в ваших семьях, в ваших глазах, потому что самое главное для человека – это его семья. 5 кызларын тәрбияләүче Евгений һәм Ирина Абрамовлар тантаналы шартларда гаилә учагы утын азнакайлы 5 бала тәрбияләүче Ирек һәм Резидә Хәмидуллинарга тапшырдылар.
Абрамовлар гаиләсе белән ютазылылар күптән таныш. Алар үзләрен һөнәри эшчәнлектә генә түгел, иҗтимагый тормышның төрле юнәлешләрендә дә таныткан хөрмәтле гаилә булып саналалар. Үзебезнең райондашларыбыз Хәмидуллиннар гаиләсе аеруча ихтирам һәм хөрмәт яулаган гаилә булып тора. Гаилә башлыгы хәрби формадан булган Ирек Айратович Казан югары танк училищесын тәмамлаган хәрби белемле ир-егет. Тантанада катнашкан аппарат җитәкчесе Айдар Халиуллин Хәмидуллиннар гаиләсе хакында иң җылы һәм мәгънәле сүзләрен җиткерде. Бүген Ютазы районынан Азнакай районына шушы гаилә учагы тапшырылачак. Безнең күп кенә гаиләләр яңагына тормыш корганнары да, чал чәчле әбиләр, чал чәчле бабайлар да барысы да дус тату булып эшлиләр. Инде менә үзебезнең Азнакай район делегациясе белән безнең иң уртак гаиләләрнең берсе Хәмидуллинар гаиләсе килде. Гаилә башлыгы Ирек безнең мобилизациянең беренче көненнән башлап офицер буларак сугышка китте. 2022 елның сентябрендә Ирек өлешчә мобилизация буенча хәрби хезмәткә алына. Автотранспорт ротасы җитәкчесе итеп билгеләнә. Өлкән лейтенант дәрәҗәсе бирелә. Гаилә иң изге урын. Шуңа да гаилә учаклары сүнмичә, һәр вакыт җылысын биреп торсын диделәр тантанада катнашучы 2 район вәкилләре. 5 бала үстерәбез. Бүген насыйп булды безгә Ютазы районынан Абрамовлар гаиләсеннән гаилә факелын алып кайтып районга тапшырырга. 24нче ел гаилә елы булып билгеләнеп үтә. Бөтен гаиләләргә инде тигез тормыш телисе килә. Сәламәтлек, балалар куаныч күреп, алтын туйларга хәтле картларга ясым һәрбер гаиләгә. Ютазы районында тапшырылган гаилә утын Азнакайның ЗАГС бүлегендә кабул иттеләр. Тантанада район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашып, бу чараның никадәр әһәмиятле булуын билгеләп узды. Безнең шундый гаиләбезнең символын алып кайткан үзебезнең үрнәк гаиләбез Хәмидуллин, Ирек, Резидә, аларның балалары, алар чынлап та барыбыз өчен дә үрнәк. Бирегендә 22нче елдан бирле Гаилә учагына ышкын бирүче парлар районда бик күп. Андый гаиләләр һәр кемгә өлге булып тора. Гаиләбездә 3 кыз балабыз, 4 анагыбыз, 2 анакчагыбыз бар. Без бик бәхетле. Аллага шөкер, быел безнең бергә гаилә корып яшәүебезгә 55 ел. Россия йөрәге гаилә капсулы якын көннәрдә Мөслим районына тапшырылачак. Лениногорск аграрийлары язгы чәчүгә әзерләнәләр. Барлык хуҗалыкларда диярлек орлыкларның сыйфаты тикшерелде. Чөнки бу киләчәк уңышның никадәр яхшы булачагына бәйле. Районда орлыкларның торышын Россельхозцентрның Лениногорск районы бүлеге бәяли. Ул Шыгыр авылында урнашкан. Россельхозцентрның Лениногорск районы бүлегендә 4 кеше эшли. Алар орлыкларның чисталыгын, авыруларын, шыту сәләтен тикшерәләр. Ребрышки там какие-то отличительные черты на семенах именно многолетних трав. Вот. В основном для этого используем. Орлыкларны репродуктивлык буенча чүптән айыралар, 100 дөнәдән торган пробаларны термостатка салалар. Бер атнадан соң белгечләр шытып чыккан орлыкларны саныйлар. Орлыкларның зарарлануын дымлы мөхиттә билгелиләр. Аларны фильтр кәгазенә салып, төргәкләргә төрәләр һәм якынча 7 көннән соң микроскоп астында карыйлар. Тикшерү нәтиҗәләре буенча аграрийларга протоколлар бирелә, анда орлыкларны чәчүгә әзерләү өчен нинди препаратлар яраклы, кайсы ашламаларны куллану яхшырак икәне күрсәтелә. Берничә көн элек белгечләр уҗымнарның торышын тикшерделәр. Алар районда 7000 гектардан артык мәйданда чәчелгән. План буенча 4800 тонна орлык салынырга тиеш. Чисталык үзебездән тора. Әлмәтнең 9 оешмасыннан 60тан артык хезмәткәре өмәләргә вакытыннан алда чыкты. Алар юл өлешләрен һәм аның тирәсендәге территорияларны тәртипкә китерә. Җыештыру эшләре иң проблемалы урамнарның берсеннән Совет урамыннан башланды. Экологик 2 айлык 1 апрельдә старт алды һәм җәй көне тәмамланачак. Шәһәр халкы гомуми өмәгә апрель ахырына якынрак кына чыга алачак. Ул 20-сенә планлаштырылган. Әлегә кар һәм боз өреп беткән урыннарны җыештыралар.
Беренче этапка шәһәр хакимияте шәһәрнең иң пычрак участокларын билгеләде. Бу ике күрше микрорайон, Иске Әлмәт һәм беренче поселок, һәм аның иң зур эш урамы Совет, Герцен һәм Фәхреддин. Быел Әлмәт районында яңа фельдшер-акушерлык пункты төзеләчәк, аны ерак Ивановкада төзергә планлаштыралар. Моннан тыш салкын алан, Нагорный, Иске Михайловка һәм Ямаш фаплары ремонтланачак. Эшләр сәламәтлек милли проекты ярдәмендә башкарыла. Арс Сабантуй 2024 Әлмәтнең беренче лицейында шундый исем астында картиналар күргәзмәсе ачылды. Россиянең төрле шәһәрләреннән килгән рәссамнарның эшләрен карарга һәм иң яхшылары өчен тавыш бирүдә катнашырга мөмкин. Арс Сабантуй бөтен Россиядан килгән профессиональ рәссамнар арасында рәсем һәм графика конкурсы. Ул 11-нче тапкыр үткәрелә. Темасы «Минем гаиләм, минем байлыгым». Комиссия 130-дан артык эшне караган, катнашырга 30 рәссам рөхсәт алган. Бу теләүчеләрнең яртысыннан азрагы. Алар Татарстанны гына тәкъдим итмиләр, Владивосток, Калуга, Санкт-Петербург, Сочи һәм Россиянең башка шәһәрләреннән осталар бар. 9 майга кадәр теләгән һәркем үз тавышын бирә ала. Конкурс нәтиҗәләре картиналар галереясында игълан ителәчәк. Җиңүчеләргә дипломнар һәм акчалата бүләкләр тапшырылачак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.